Дөресме дигәндә башкортлар улар һәрберсе бер-беренә дус һәм туган. Монда Сава районына Элвингери килә. Тигәсендә иң беренче мин Башкортстандан булгач йөгереп бардым башкорт дигәндә дип. Таныштым шул вакытта. Танышкандан өймә алып кайттым. Өйдә рәхәтләнеп без моның һөйләшеп ултырдык. Иң беренче ул үзенең атаһы, әсәһе турында һөйләне. Һездә минең шул хәтле әсәемә охшаганыгыз. Минең әсәем дә һезнең һымак шулай йомшак, шулай ябай, халыксан дип әсәһе турында һөйләнде. Атаһы турында һөйләнде, атаһының фаҗигале үлүе турында һөйләнде. Без аның бик нык озак таң аткан стегендә һөйләшеп утырдык. Шуннан һоң инде мин аңа китабымды күрһәттем. Менә мин улым китапта язган бит әле, китабымда сыкты дидем инде. Ул әйтә, мин атаем турында берәй ер язаһым килә. Шул хәтлем менә был ер минең үземдеке генә булган. Беркемдеке лә булмаган. Көе лә минеке булган, бары ла минеке булган инде. Хәзер мин уга риза булдым. Ярар әйтәм, мин һүзләрен язайым, һин көйен язырһың дип шулай куаныштык та менә шу урындыкка ятып, шул хәтле был урындыкта рәхәт икән. Менә баласактарым исемә төшеп китте, атайым исемә төшеп китте. Менә без бисәт савып кайтала торган идек баласакта, шулай урындыкка ятып ял итә торган идек. Хәзер бит шунда авылда шундай урындыктар юк дип, 3 сәгать буе бигән аяктарын стенага күтәреп, рәхәтләнеп ятты ул. Унан һоң инде монда бар 7 егет һузылып яттылар. Хәзер барыла йоклап киткәндәр. Радита килеп ятты. Мин сыктым да хәзер карап торып, бу балаларның әсәләре, аталары бардыр инде дип мәйтәм. Менә кайда 7 шулай йөриләр. Менә артистларда акса эшләйләр, еңел дип әйтәләр. Менә бит инде ничек итлек белән төндә кайттылар да, хәзер барһай менә йокларга яттылар. Әйтис таң белән кайдадыр таң китергә тиештәр дип һәрберен яратып сыктым. Һәрберен йып яратып сыктым. Хәзер Радика ятты, йоклап китте. Мин хәзер сыктым да нигә кухняга аш бүлмәһенә сыгып уйлап утырам. Бу бит бөркет, Урал бөркете. Шул хәтлем менә кыенлык белән үзе күтәрелә. Менә барганда һөйләнә бит ничек Мәскәүгә килгәндәр һөйләнә. Ничек Мәскәүдә авыр булгандарын, кайтып китәһе килеп хатта илаганнарын һөйләде. Шул хәтле илапты, адактан 1-2 елдан менә инде ниләм тамашаларым була башлагастан, мин шул хәтлем куандым, күзләремә яшьләр килделәр. Элек кайда инегез тәүге елларда дип әйтеп, шул хәтле кыскырам килгән вакытлар булды дип, менә үзенең ничек итеп Мәскәүдә авыр булган вакытларын һөйләнә бит инде. Ул бит әле Кырымга барган бит инде. Кырымда ла яшәгән, Кырымда ла әдәк яшәп кайткан, да түзмәйсә кайткан ваганы бит инде. Кире Өфөгә кайтып, Өфөлә яшәгән, шулай итеп бар дөньяга һөйләнә ул миңа. Без шуннан һоң инде ничек дип әйтәм. Әйдәле мин һине өләсәем дип әйтәм. Өләсәй бул әби була инде, әнидең әние була. Мин һезне өләсәем дип әйтәм. Мин шул хәтлем өләсәем минең хәзер юк инде. Һез минең өләсәем булыгыз дигән һүз әйтте ул миңа шул вакытта. Мин шуңа риза булдым инде менә. Һөйләй башладым да хәзер мин кухняга сыгып ултырдым да шул вакытта уйлап куйдым. Туктале. Был баланың атаһы шулай фаҗигале харап булгастын, шул хәтлем атаһы турында язарга килгәстен, был бит шул хәтлем итлек белән үскән бөркет балаһы. Ни өчен менә бәлки татар халкы белмәйдер бөркет балаһының ни өчен менә бөркет балаһы дигәнне. Чөнки бөркет балалары улар кыш уртаһында туалар. Һуукта халкында аларда әсә атаһы шул хәтле яратып, иркәләп үстерә. Осырга өйрәнгән вакытта уларны атасыһы уягынан төртеп төшерә. Шул вакытта ата бөркетен тотып, кире әпменеп, тагын ояга һалып,
тағын төшөп, нашлайтып, осырға үйретелер. Бүркет балахан. Мен уны бүркет балахана. Тиңнәнем дә, шул вакытта, мына, неге ядып қойған хамақ, мына, һауаға ядып қойған хамақ, мен өзімнен теге ердің көздерін оқи башланым. Хәзер йөгереп, ошо комнатага кирдем дә, мәктәп, Радик, улым, мен бит яздым. Шигырь, әйдә, атай утырганда дип. Буны хәзер йокы килгәндер, күзен утырала, әйдә, шулай була, ияреп сыкты миңа. Я, дип, миңа карай. Моның күзләре йомык. Миңа үзе карага, күзләре йомык, йоклап утыра. Көлеп ебәрдем дә. Я инде һиләгән шигырыгызны ди. Мәктәп, мин онытдым. Бар инде яттып, тегене ятырга кире йокларга. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.